Hayırlı сәгатьтә, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Бүгенге җылы эштәлекле котлау хатыбыз 80 яшьлек олы юбилейын каршы алучы Тәслимә Шәрифиян кызы Хадимуллинага яңгырый. Шушы матур яз көннәрендә безнең гаиләдә зур бәйрәм дип башлана хат юллары. Югары яркәйдә яшәүче безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң сөйкемле әниебез, нәнәебез Тәслимә Шәрифиян кызы Хадимуллинаны чын күңелдән 80 яшьлек олы күркәм юбилей белән котлыйбыз һәм йөрәк түребездәге иң саф хисләребезне юллыйбыз. Кадерлебез 1940 елның 24 май көнендә Тәләкәй авылында Тәсбихе һәм Шәрифиян Абзаловларның гаиләсендә дөньяга килә. Алма чәчәгедәй матур һәм саф яшь чакларында 1958 елда ул әтиебез, карт әтиебез Шагинур Мөхәммәдулла улы белән танышып, кавышып, үз гаиләләрен Уфа шәһәрендә төзеп җибәрәләр. Уллары Фәридкә гомер бүләк итәләр. 1958 елдан алып, күп еллар буена Уфа тау җиһазы заводында тырыш хезмәтләрен салып, бик күп почет грамоталарына ия булган хезмәт ветераннары, почетлы пенсионерлар булып, туган якларына әйләнеп кайталар. Бүгенге көндә газиз кешебез, улы Фәрид, килене Рәмзилә белән бергә матур итеп яшәвен дәвам итә. Эштән кайткан сайын якты йөзе белән капка ачып, тәмле ризыклары белән каршы алган, аркабыздан сөеп, изге сәгатьтә дип хәер дугаларын кылып, узатып калган кадерле кешебез булу белән без шиксез бәхетле. Бүген ул гаиләбезнең яшәү маягы. 5 вакыт намазын укып, һәрберебезгә иман нурын өләшеп, игелекле гомер кичерә. Кешеләргә һәр вакыт ярдәмчел һәм изге күңелле булганы өчен аны барлык туганнары, күршеләре, авылдашлары ихтирам итә. Кадерлебез, әниебез, нәнәебез, күз нурыбыз безнең. Барыбызга мулдан өләшкән йөрәк җылым, тәрбия киңәшләрен өчен бүген без зур рәхмәт сүзләре әйтәбез. Тормышка гашыйк күңелең бер дә картаю белмәсен. Сиңа тормыш авырлыкларын җиңәрлек рух күтәренкелеге, кара болытларны куардай иман байлыгы, елларга баш бирмәс саулык, сәламәтлек, бергә тагын озак еллар яшәүбезне теләп калабыз. Ак яулыкта күңелең чисталыгы, гомерең узган хезмәт кырында, сабырлыгың белән юк иткәнсең киртәләрне тормыш юлында. Өй түреңне бизи һәр чак гөлләр, алар сине күреп сөенә. Шул чәчәкләр кебек безне дә син куандырып яшә гомергә. Сиңа озын гомер теләп, сине яратып, улың Фәрид, киленең Рәмзилә, онук-онукачларың Ринат, Алина, Арина, Зилә, Алсу, Айрат һәм кода-кодагыйларың. Киләчәктә дә якыннарыгыз шундый җылы сүзләре, рәхмәтләре белән күңелегезне күтәреп торсын. Аяк-кулларыгыз сызлаусыз булсын. Йөзегездән шат елмаю китмәсен. Бәйрәмегез мүбәрәк булсын, хөрмәтле Тәслимә Шәрифиян кызы. Матур күлмәк башыңдагы
Елмаюың үйні құяш еткен, үстәл тулы сыйын бәлішің. Ұнықларға бізге өрнек болып, сүйіндірі сенің барышың. Шауғыр келіп өтсін туған күнің, ұнықшықларысын тәгәрек. Яшәнке yüz яшың әлі, үткәрерге ясын бергәләк. Рәхмәті біз әйтер үшін келдік, сәләмәтлік тіләп ғөмірге. Бары шатлықларда ясын әнкәй, алтын күзләренә керерге. Шауғыр келіп өтсін туған күнің, ұнықшықларысын тәгәрек. Яшәнке yüz яшың әлі, үткәрерге ясын бергәләк. Шауғыр келіп өтсін туған күнің, ұнықшықларысын тәгәрек. Яшәнке yüz яшың әлі, үткәрерге ясын бергәләк. Шауғыр келіп өтсін туған күнің, ұнықшықларысын тәгәрек. Яшәнке yüz яшың әлі, үткәрерге ясын бергәләк. Шауғыр келіп өтсін туған күнің, ұнықшықларысын